Хәзер Ринатның улы Созвездие, татар мыңы, татар жыры конкурсларында югары бәя алган җырчыбызны Илшат Хамадиевны чакырам. Ул да бүген автор буларак чыгыш ясый. Синең елмаюың, гөлүң мине ярата, ачуланып баравыңны мине ярата. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин ярата. Сине генә сайлап алдым, сине генә мин карап тордым. Гашык булдым карашыңа, гашык булдым тыналышыңа. Синең елмаюың, гөлүң мине ярата, ачуланып каравыңны мине ярата. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Синең яныңа барам ашыгып, күрешүне мин көтәм йотлыгып. Үздем чәчкә кызылларын, мин киләм, көт мине җаным. Синең елмаюың, гөлүң мине ярата, ачуланып баравыңны мине ярата. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Кулымдагы кызыл чәчкә тирәп тота, оялудан әйтер сүзен әйтми тора. Күзләреңнең карасыннан алалымын карап тора. Күзләреңнең карасыннан алалымын карап тора. Синең елмаюың, гөлүң мин ярата, ачуланып каравыңны мин ярата. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Синең елмаюың, гөлүң мин яратам, ачуланып баравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Шулай итеп, дуслар, саубуллашыр вакыт та җитте. Бүген игътибар белән тыңлап, безнең җырчыларыбызга тавышларыгызны биреп утырган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең тавышларыгызга карап, без халкыбыз күңеленә кайсы җырлар якынрак икәнен белдек. Бүген килгән кунакларыбыз өлкәннәребезгә киләчәктә дә иҗат итеп җырлап яшәргә язсын. Инде автор башкаручы яшьләребезгә матур җырлар иҗат итеп киләчәктә зур уңышларга ирешергә язсын. Бүгенгә саубуллашабыз, киләчәктә дә безнең белән калыгыз. Сау булыгыз, дуслар.